Biz sizga bir atmadan so'ng ko'rishamiz degan edik bu. Qobat biz sizning bilan. Sizning bilan men Naila Slavina. Men Amina Ahmadjanova. Men og'ingiz Ramil Sharrafov ham biz eng ko'ngilli balali Salanka hit paradan boshlarga azar boshlaymizmi? Boshlaymiz. Эх, мен иртән йыкыдан торгач, физкультура ясым дип әйтә алмыйм, мин бар дик аның турында хыялланам гына. Ә мин план тезим. Мин веранда урын җыя. Эх, кызларым, йолдызларым, сез булдырасыз, сез молодцы. Ә менә безнең нәни дусларыбыз иртәләрен файдалы уздыралар микән? Менә хәзер барсын да сөйләп бирербез. Тапшыруның кагыйдәләре бар. Без аларны боза алмыйбыз. Ну, алай дисәк тә, Султан Сәхәпов, без бар тик сиңа уңышлар телибез, әйме? Яңа җырың, яңа клибың булгач, без кабат сине көтеп калабыз. Без уфа кызлары, башкала йолдызлары, балдан татлырак сүзләре,
Шәрәттә Лирия Ғайфуддинова. Қызық, ұл ояноға не шілей екен? Әмін білем, Лирия иқыдан тұрғаш, ең бірінші матур өйтіріп, жалы өйтіріп, әнейсін қышақлы да қа матур өйтіріп, шәп кейіп білен кенін девам еті. Нәми йылдызларым, сіздің білән вақыт сезілмейше өтіп бара. Тағын бір резидент білән танышырға керек. Қаршы алығыз экранларда Асел. Blue.
Наиля, менә утырабызда сөйләшәбез бергәләбәме? Сөйләле безгә, иртә белә торгач иң беренче чиратта нәрсә эшлисең? Башта зарядка ясым, аннары көнгә план төзим. Әфәрин сиңа! Әфәрин генәмесең, бик акыллы, тыйнак һәм бик талантлы кызларыбызның берсе безнең коллегабыз Наиля Славина. Рәхим ит! Нәрсәдән башлыйсың? Мин торам да урынымны җыеп куям. Эй, Әминә без безнең. Син молодец, булдырасың, матур итеп елмаясың да, матур итеп шәп итеп җырлыйсың да. Шуңа күрә миңа карап утырмыйбыз, экраннарга карыйбыз. Сезнең каршыгызда безнең Әминәбез.
Тәк, кит парадына дәвам итәбез. Ә менә безнең чираттагы җырчы кызыбыз Әмирә Әхмәтшина йокыдан торгау нәрсә эшлим икән дип уйлап йөри икән. Хоббилар, җыштыру, дәресләр. Көне буена эш табып куя икән. Әмінә біздің коллегабыз Ралиф Сәләхиев иртәнін план түзудән башлы икән. Бүтін үшін алдан ұйлап қоя. Ралиф, сізнің үшін жүрлей. Ашы ала куе урман,
шарларга. Туган ягым яшел бишек деп жырлыйлар жырларда. Жырлыйсам, кимге жырлыйсам, кушып сине жырларга. Айтам сиңа туған ауылым, соғынып ерақ жерлерден. Айтам сиңа илхам алам, қайта ескен жерлерден. Туған яғым ешіл бешек, деп жырлыла жырларда. Жырлысым, келе жырлысым, ұшып сені жырларға. Парадны давам итәбез. Карагыз, кем җырлый? Җырлый гынамызның эздерә ут чыгара. Игътибар экраннарга. Тырышсаң, үнем, бар да булыр. Гармун уйным, гармун уйным, хоман гармун уйным мин. Остарып жеткеш барсында биетергә уйлыйм мин. Остарып жеткеш барсында биетергә уйлыйм мин. Менә Айза дигән кызыбыз әйме иртә белән йокыдан уянуга әти-әнисеннән нәрсә эшлим дип кенә сорап тора икән. Көн саен нидер эшләргә өйрәнә икән. Chicken.
Искендер Нәжмиев иртәне файдалы үткәрә. Әйе шул файдалы. Иң беренчедән ул дөрес итеп хыяллана башлый. Һәм инде бөтен хыяллары чынга ашуын тели. Искендер хит бәрәттә җырлый. Шилтер аккан шишмәләрем, сабый чактан калган моңнарым. Шушы изге җирдән атлап киттем, матурлыгын тоеп дөньяның. Шушы изге җирдән атлап киттем, матурлыгын тоеп дөньяның. Бүгінгі тағы бір музыкаль заряд алдық, әйімі? Мен Айля Славина, мен Әмина Ахмеджанова. Хәм мен абайғыз Рамил Шарапов, мен сізге шуны тілейм, әйімі? Иртелеріңіз хайырлы, иқыларыңыз бік тә, дәмілі болсын. 1, 2, 3, пока-пока!